Менделеев таблицасын танып алу бик җиңел. Ул теләсә кайсы химия кабинетында гына эленеп тормый. Футболкаларда, кружкаларда, хәтта ванна чаршыларында да бар ул. Ләкин периодик таблица чираттагы бер мода гына түгел. Ул кеше аңының дахиллыгын исбатлаучы бер гаҗәеп үрнәк. Аны Таж Махал, Мона Лиза һәм туңдырма белән генә чагыштырып була. Аны уйлап тапкан Дмитрий Менделеев иң бөек галимнәр сафында. Ләкин ни өчен? Аның таблицасы нәрсәсе белән шулай үзенчәлекле? Билгеле булган барлык химик элементларның туу исемлеген төзүдәме хикмәт? Юк. Исемлекләр төзүп кенә беркем дә бөек галимнәр арасына керә алмый. Өстәвенә Менделеев мондый исемлек төзегән беренче галим булмаган. Бәлки аның охшаш сыйфатка ия элементларны берләштерүдәдер? Юк, монысын да алданрак эшләгәннәр. Соңга исә Менделеевның дахиллыгы нәрсәдә соң? Периодик таблицаның 1870 еллар тирәсендә төзелгән иң әүвәлге вариантларының берсенә күз салыгыз. Анда сез элементларның бер таблицага җыйналган ике хәрефле тамгаларын күрәсез. 3нче багана 5нче рәттә урнашкан шагмакка карагыз әле. Анда буш тамга тора. Шушы кичкенә генә бушлыкка Менделеевның бөтен дахиллыгы сыган. Бу бушлык фәннең үзе инде. Аны калдырып Дмитрий Иванович Бекхуев фикер әйткән. Ул якынча булай дигән. Бу элемент әлегә ачыкланмаган. Шулай да мин аңа исем куша торыйм. Ул алюминийдан бер баскыч аста тора, шуңа күрә эко-алюминий дип аталсын. Чөнки санскритта эко ул бер дигән сүз. Эко-алюминий әлегә ачыкланмаган, шуңа күрә без аның турында берни дә белмибез кебек. Юк шул менә. Аның урнашуыннан карап барлык сыйфатларын да аңларга мөмкин. Беренчедән, эко-алюминийның массасы 68-гә тигез. Бу водород массасыннан 68 тапкыр зуррак. Эко-алюминий бүлмә җылылыгында металл рәвешендә булачак. Ул ялтырап торачак, җылылыкны яхшы үткәрәчәк. Аны пластинка итеп бастырырга да, чыбык итеп сузарга да булачак. Ләкин аның эре нуктасы бик түбән булачак. Бик түбән. Һәм тагын, эко-алюминийның 1 кубик сантиметры 6 грамм авырлыкта булачак. Менделеев таблицадагы булмаган элементның күршеләренә карап, бу шакмактагы элементның сыйфатларын җентекләп тасвирлый алган. Аның күрә зәйтүннән берничә ел узгач, Поль Эмиль Лок де Буа-Батран исемле бер француз Руда кисәгендә яңа элемент таба. Һәм аны Франциянең латинча исеме хөрмәтенә Галлий дип атый. Галлий таблицада алюминийдан бер баскыч түбәндәрәк. Бу шул ук эко-алюминий. Ә Менделеевның фаразлары чынга аштымы соң? Галлийның атом массасы 69,72. 1 кубик сантиметрның авырлыгы 5,9 грамм. Бүлмә температурасында ул металл сыман, ләкин Цельсий буенча нибары 30 градуста ул җиби. Ул авызда да, кулда да эрешәк. Менделеев Галлий турында гына дөрес фараз ясамаган. Ул чорында билгесез булган тагын беренче элементның сыйфатларын алдан әйткән. Скандий, Германий, Рений турында күрәз әйткән. Ул эко-марганец дип аталган элементны хәзер технеций дип йөртәләр. Технеций шулкадәр сирәк, аны 1937 елда циклотронда синтезлап кына таба алдылар. Бу Менделеевның фаразына 70 ел, аның үлеменә 30 ел тулганда гына булды. Менделеев Нобель премиясен дә ала алмыйча 1907 елда вафат була. Ләкин ул күпкә зуррак хөрмәткә лаек була. 1955 елда Америкалы галимнәр моңарчы билгесез бер элементның 17 атомын таба. Таблицада 101 номерлы белән йөргән элемент 1963 елдан Менделеев дип атала башлый. Нобель премиясен 800-дән артык кеше алган. Ләкин дөньяда 15 кенә галим үз исемен йөрткән элемент белән мактана ала. Менделеевның периодик таблицасына икенче юлы караганда, мәктәптәме, университеттамы, яки чәй эчә торган кружкада буламы ул? Кем белә? Бәлки Менделеев үзе сезгә карап елмаер. Will be staring back.